Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Тошландык автомобильләр қолабызда утилләштерү кагыйдәләрен искә төшерәләр. Автомобиль хуҗасы дип шутлана шул очракта качан аңардан хуҗасы баш тарта яки аварияга эләгеп ул инде торгызу мөмкинлегенә ия булмый. Шулай ук аның тәгәрмәчләре, тәрәзәләре, ишекләре һәм дәүләт номерлары булмаса, бу инде машина түгел, ә металлолом дип шутлана. Біліп тұру хәйерле. Дәүләт автоинспекциясы кайыш эләктермәүчеләрне тота. Сәне алай тәнендән стажлар шагыра тырышып сакларга кирәк нәрсәгә ярамый. Балалар, оныклар йөрсәләр, һәрвакыт махсус тырышалар. Йөриләр инде, аларга да хәер юллар теләп йөрик, исән сәгъри теләп калам. Барыбыз да исән сәгъри рәхмәт. Яңа экспозиция Бөгелмәдә Кабак Республика күчмә күргәзмәсе ачылды. Безнең монда 70-кә якын картина иде, без аны бүлдек. Хәзер 2 җирдә бара, менә берсе Ашада, икенчесе Бөгелмәдә, икесе 2 якта Татарстанның. Әлбәттә, безнең ишек алды программасы дәвам итә. Аны гамәлгә ашыру өчен республика бюджетыннан 474 миллион сумнан артык акча бөлеп бирелгән. Исегезгә төшерәбез. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән оештырылган безнең ишек алды программасы гамәлдә булган 5 ел эчендә Әлмәт районында 300 ишек алды яңартылды. Быел аларга тагын 51 ишек алды өстәләчәк. Хәзер эшләр кызу бара. 20дән артык ишек алды территориясендә алар төгәлләнү стадиясендә. Мисал өчен Көнбатыш Капка микрорайонында бер үк вакытта 5 ишек алдында безнең ишек алды республика программасы гамәлгә ашырыла. Августтан барлык яңартылган ишек алларында бәйрәм чаралары старт ала, ә иң актив кешеләрне бүләкләр көтә. Иске ташландык машиналар бөтен ишек алды күренешен боза, машина кую урыннарын били, кышын күп фатирлы йортлар ишек алдын кардан чистартуга комачаулый. Мондый машиналар хуҗалары белән ничек көрәшергә, алар турында кая хәбәр итәргә, нинди очракта автомобиль хуҗасыз дип таныла. Барысы турында тулырак Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Автомобиль хуҗасыз дип шутлана шул очракта качан аңардан хуҗасы баш тарта яки аварияга эләгеп ул инде торгызу мөмкинлегенә ия булмый. Шулай ук аның тәгәрмәчләре, тәрәзәләре, ишекләре һәм дәүләт номерлары булмаса, бу инде машина түгел, ә металлолом дип шутлана. Сөләйманова урамы 22 һәм Тельман урамы 28А йорты адресы буенча ишек алдында бер юлы 3 хуҗасыз машина бар. 2 чит ил машинасы һәм бер безнең маркалы автомобильләр ишек алдында елдан артык тора инде, ди әлеге йортта яшәүчеләр. Автомобильләрнең инде тимере чирә башлаган, тәгәрмәчләрендә тын юк. Халыкка өйләренә кайтып үз автомашиналарын куярга урын юк. Шуңа күпләренә өйдән еракта урын эзләргә кирәк була. Было бы хорошо, если бы они свои машины вывезли. Но они, видимо, решают, что они под присмотром, и им так удобно. Может быть, другой человек, который пользуется машиной каждодневно, мог бы поставить машину на это место. Ташландык машиналар шәһәр ишек алдыларында җитәрлек икән. Автомобилистов урамы 10-нчы йорт янында да берәү. Тельман урамы 43-нчы һәм 45-нчы йортлар янында 4 ташландык санадык. Кайберләренең дәүләт номерлары да юк. Мондый очраклар булганда Әлмәт районы экология һәм төзекләндерү департаментына хәбәр итәргә кирәк. Мөрәҗәгатьне алганнан соң белгечләр урынга барып автомобильне максатчан куллану мөмкинлеген ачыклауны тикшерәләр. Ел башыннан ташландык транспорт хуҗаларына 14 хәбәр җибәрелгән. Бу ничек эшли? Әгәр тикшерү нәтиҗәләре буенча автомобиль ташландык дип табылса, аның турында мәгълүмат машина хуҗасын табу өчен полиция хезмәткәрләренә җибәреләчәк. Хуҗаның шәхесе ачыкланганнан соң аңа хәбәр җибәрелә һәм аңа таләпләрне үтәү өчен тагын 30 көн бирелә. Автомобильнең урынын алыштыру таләпләрен үтәмәгәндә автомобильне махсус автостоянкага урнаштырачаклар. Әгәр дә сез күп фатирлы йортлар территориясендә ташландык машина күрсәгез, бу турыда 33 46 13 телефоны буенча шалтыратып хәбәр итә аласыз. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Бірнеше секунд қойышын электруге сорыф итерге яки үз тұрмышыны куркыныш астына қоярға. Бүгін Дәулет автоинспекциясы хезмәткәрләре куркынычсызлык қойышы деп исемләнгән рейд үткәрде. Оның мақсаты автомобильчеләргә һәм пассажирларга буга ди кагыйдәне соңга сукмауның бәясе, үзеңнең һәм якыннарыңның гомере булырга мөмкин икәне турында искә төшерү. Подарочек вам такой тематический. От его безопасности дорожного движения. Безопасность. Илшат Солтанов 40 еллык стажы булган машина йөртүче. Куркынычсызлыкка һәр вакыт үзе дә җаваплы карый һәм башкаларга да тизлекне арттырмаска, куркыныч маневрлар ясамаска һәм автомобильнең техник торышына игътибар итәргә киңәш итә. 40 ел эшлим инде хәзер. Бөтен җиргә чакыралар, бөтен авыллар чакыра. Пассажирлар кайда попросить итәләр, шунда калдырам юлда. Күбесенчә кайларга йөрисез? Урсалы баш, Мәмәт, Чаллы, Казанда ләккәлей. Барсына да йөрим. Кая куша инде? Началысы. 7 июльдән район юлларында машина йөртүчеләрне көчәйтелгән режимда күпләп тикшерәләр. Инспекторларның игътибары куркынычсызлык каешын куллануга юнәлтелгән. Кагыйдәләр буенча сәфәр башыннан ахырына кадәр машина йөртүче дә, пассажирлар да электрләргә тиеш. Юл транспорт һәлакәте очрагында куркынычсызлык мендәрләре дә каешны алыштырып, җитди нәтиҗәләрне булдырмый кала алмаячак. Транспорт куркынычсызлыгы үзәге тикшерүләре буенча куркынычсызлык каешларын юл транспорт һәлакәте вакытында куллану, һәлак булу яки җәрәхәтләнү ихтималын машина йөртүчесе һәм алгы утыргычта утыручы пассажир өчен 50%-ка, арткы утыргычта утыручы пассажир өчен 25%-ка киметә. Шулай ук машина юл кырына ауган очракта куркынычсызлык каешлары электрләнгән булса, бу исән калу ихтималын 5 тапкырга арттыра. Бу хукук бузу өчен быелның 1 гыйнварыннан 1500 сум күләмендә штраф каралган. Мондый рейдларга уңай карый Вакиф Гобайдуллин да. Алар мөһим һәм кирәк ди. Профессионал да итен инде ничә ел стажда, шуңа күрә тырышып сакларга кирәк. Нәрсә ярамый. Балалар, оныклар йөрсәләр, һәрвакыт махсус Алар да торыштамы? Йөриләр инде, аларга да хәер юллар теләп йөрергә исән сәгъдә теләп калам. Барыбыз да исән сәгъдә рәхмәт. Цель мероприятия профилактика и пресечение административных правонарушений в части... Чараның максаты юл хәрәкәтендә катнашучыларның куркынычсызлык каешлары куллануына кагылышлы административ хукук бузуларны кисәтү һәм булдырмау. Россия Федерациясе юл хәрәкәте кагыйдәләре нигезендә куркынычсызлык каешы белән җиһазландырылган транспорт чарасында хәрәкәт иткәндә механик транспорт чарасын йөртүче электрләргә тиеш һәм электрлмичә пассажирлар йөртмәскә тиеш. На транспортном средстве обязан быть пристегнутыми и не перевозить пассажиров не пристегнутыми ремнями безопасности. Автоинспекторлар 1 сәгать рейд уздырган вакытта дистәләгән машинаны тикшерә. Бер йөртүче каеш булмаган өчен штраф ала. Мондый рейдлар районда көчәйтелгән режимда 16 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда җәй проекты кысаларында Әлмәттә Яшел Адым экологик фестивале узды. Чарада югары һәм махсус урта белем бирү уку йортларында укучы 17-25 яшьлек 30 студент катнашты. Студентлар шәһәрне яңа ракурстан күрде. Велоэкскурсия маршруты Әлмәтнең үзәк урамнары буйлап узды һәм үзенә танылган истәлекле урыннарны, шул исәптән алтын алмалар турында әкиятләр паблик арт программасының уникаль объектларында кертте. Бөгелмәдә рәссамнар берлегенең күргәзмәләр залында Төсләр бәйрәме дип аталган Кабак Республика күчмә күргәзмәсе ачылды. Экспозициядә Татарстан Республикасының төрле шәһәрләреннән килгән яшь рәссамнарның 40-ка якын эше тәкъдим ителгән. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Бу күргәзмә үзенең юлын 2024 елның сентябрында Байлар сабасы бистәсенең үзәк мәйданыннан башлана. Анда 25-нче тапкыр Кабак бәйрәме үткәрелә. Шуңа да күргәзмә Кабак дип атала. Әмма хәзер ул 2 өлешкә бүленгән. Бер үк вакытта Татарстанның 2 шәһәрендә уза. Шуңа күрә атаманы Төсләр бәйрәме дип үзгәрткәннәр. Оештыручысы Мөдәррис Минхаҗев. Менә без инде көтеп алган күргәзмәбез, без аны һәр бер шәһәрдә көтеп алабыз. Һәр бер шәһәрдә шушы шәһәрдән чыккан рәссамнар белән тулыландырабыз. Менә Пугачев бассанисында кушылганнар бит шуның кебек. Шуннан да күргәзмә
bik kızıklı bulup çıktı. Ressamlar kabakını yaratalar iken buna bir kartini de kabaklanmıyor. Bizning bunda 70'e yakın kartinaydı. Biz onu bulduk. Kadir iki jirde var. Buna birisi aşağıda. İkincisi Bigilmede. İkisi iki yakta Tataristan'ın. Күргәзмә Йорт-Чаллыда, Түбән Камада, Апас, Ширмешән һәм республиканың башка шәһәрләрендә булып узган. Тематик күргәзмәдә җирле рәссамнар да катнаша ала. Алар аны үзләренең сәнгать әсәрләре белән тулыландыралар да. 40 художниклар bütün şehirlerden, türlü şehirlerden jildi. İşleri bilen, значит, kile almıyorlar каждый сам kadar. Так, значит, ну, işler матур менимче. Менимче, я как член России, вроде бы как понимаю живописи. Мне очень нравится. Кабак төшерелгән картиналар белән рәссамнар берлегенең күргәзмә залында Глеб Успенский урамының 69-нчы йортында бер ай дәвамында сакланырга мөмкин. Аннары ул тамашачыларны сөендерергә Әлмәткә юл тотачак. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда шәһәр суды администраторы булып, күп еллар фидакар хезмәт куйган Альбина Тимербулатованы лаеклы ялга озаттылар. Җыелышта Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, шәһәр суды рәисе Илдар Шәрифуллин, шәһәр суды ветераны, күп еллар Ознакай судын җитәкләгән Мөсфирә Әбдрәшитова, коллектив әгъзалары, районның төрле оешма учреждениеләре җитәкчеләре катнашты. Тимербулатова Альбина Раян кызы Татарстан Республикасы Ознакай шәһәр судына 2002 елда эшкә килә. Администратор, аннары баш белгеч вазифасында беренче көннәреннән үк югары профессионализм, тырышлык һәм оештыру сәләтен күрсәтә. 2009 елдан 2012 елга кадәр Ознакай муниципаль районы башкарма комитетына социаль мәсьәләләр буенча җитәкче урынбасары сыйфатында эшкә чакырыла. Суд системасында гомуми эш стажы 20 елдан артык тәшкил итә. Шуларның 18 елы суд администраторы вазифасында. Безнең җитәкче инде һәрвакыт әйтә, администратор ул безнең департаментның күзе һәм колагы. Сез һәрвакытны менә курировать итәргә тиеш мондагы бара торган эшләрне. Администраторның аның обязанностьлары бик күп. Иң беренче инде менә безопасность булырга тиеш судта катнашучыларга, судьяларның судта катнашучыларга общий вопрослар, организационный вопрослар, кешеләр килә, алар белән прием населениеларны әйбәтләп алып барырга кирәк. Общий вопрослар бар, хозяйственный да, строительныйлар да, аларны да администратор курировать итә, документларны әзерләп департаментка җибәреп. Очрашу барышында Альбина Раян кызы адресына ихлас рәхмәт сүзләре яңгырады. Альбина Раяновна, я от всей души хочу вам пожелать дальнейшей вашей жизни. Самое главное, чтобы вы были здоровы, чтобы вот эта искра жизни, энергия жизни, которая у вас есть, она никогда не угасала. Альбина Тимербулатова үз чиратында җитәкчеләренә рәхмәт җиткерә. Алар тырышлыгы белән Ознакай шәһәр суды алдынгы булып барды дип раслый. Безнең суд гел алдынгы булып барды, күп позициялардан. Ә инде менә взаимодействие СМИ, правовое просвещение буенча вообще нам безгә тиңнәр булмадылар. Без Софинга карата урам ачтык. Урамны судья исеме белән кушу ул беренче тапкыр диделәр менә судебная система Россиянең тарихында. Музейлар ачтык, китаплар яздык. Ярдәмчел, тырыш, актив позицияле, фидакар хезмәт итүнең ачык үрнәге булган Альбина Раян кызы башкарылган эшләр турында янып сөйли, яраткан коллективына изге теләктә. Шундый әйбәт дус итеп эшлибез, коллективыбыз яхшы, судьяларыбыз, аппарат эшләүчеләрдә. Мин бик рәхмәтле менә бүген матур итеп мине озаттылар. Барысына да исәнлек, саулык телим, кешеләргә инде тоже безнең судка консультациягә гына килергә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Hürmetli tomoshachilarimiz, yangiliklar chiqarilishinin to'g'ri translyatsiyasini siz VKontakte sotsial shelterine kirib, Lucha Alma turkumida soat kechki 7da ko'ray olasiz. Bizning eng qiziqli syujetlarimizda rasmiy akkauntlarimizda o'rnashtirilgan. Bundan tashqari siz o'zingizda yangiliklar, aktual voqealar ham problemalar bilan o'rtoqlasha olasiz. Buning uchun ekranlaringizdagi siltama bo'yicha kucharga mumkin. Tabiiyki biz uchun sifatli ham muhim yangiliklarni birga bildiraylik. Bugunga shular edi. Millay Sangaliyeva ham montaj operatori Dinara G'ayniddinova sizning bilan sog'lashamiz. Eson sog' bo'lasiz.